Мин Мөхәммәд белән булган гаҗәеп нәрсәләрне күрдем, һәм без бик зур табышка ия булдык. Ул чагында мин Хәдичә бикәбезне бу хәбәр белән шатландыра алам. Әнигә әйтермен, ул сиңа акчаны кайтарыр. Уенчыгым батарейкасыз эшләми. Нәрсәне аңлата бу? Хәерле иртә, сэр. Һәм янә вакытында китерелгән. Күз алдымнан югал кала кисәге. Яхшы көннәр сезгә. Сөләйман утрауларында җирле халык басу өчен урын чистарту кирәк булганда, агачларны кисми. Алар җыйнаулашып агачны камап алалар да, аңа кычкыра, терги, уруша башлыйлар.